Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Башкортстандагы Дүрмән авылы тарихы. Монда утырган типтәрләр янына 1782 елда килеп утыралар. Хәзерге Татарстан ягыннан, хәзерге Кукмара районыннан килеп утыралар 15 гаилә. Яңа грантлар, яңа мөмкинлекләр. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Хәзер безнең балалар монда укыйлар, уйныйлар, шундай яхшы итеп вакытларын үткәрәләр. Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылындагы милли мәдәни үзәк эшчәнлеге. Milli Mədəni Üzəkinin 6 avtobusu var. Mənə mınsı iң яңасы 2019 yılda grant oxşası utub alına. Əminə bu avtobus 2010 yılғы onu Tataristan бүләк итә. Ульяновскидагы милләттәшләребез һәр көнен спорт мәйданчыгыннан башлый. Bu тренировка приятно. Зыелдык бүтән татарлар монда. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Россия мөфтиләр шурасы Сауд Арабстанының хаҗ министрына хат юллады. Хатта Спутник V вакцинасы ясаткан Россия хаҗиларына изге урыннарга кеше хаҗга килергә рөхсәт итү сорала. Моңа кадәр Сауд Арабстаны Россия вакциналарын таным ителде. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда яшь шагыйрьләрнең иҗатлары тәкъдим ителәчәк. Сүз Алмаз Мансуров, Лилия Гыйбадуллина, Булат Ибраһимов, Гөлназ Газизова, Ләйлә Хәбибуллинаның басылып чыккан уникаль шигырь китаплары турында бара. 11 августта көндезге 2дә әдәби кафеның җәйге верандасында әлеге яңа басмаларны тәкъдим итү чарасы узачак. Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров Россиядә яшәүче афган татарлары белән очрашты. Бу Әстерхандагы Дәүләт техник университетында белем алучы 2 студент егет. Алар онлайн курсларда татар телен өйрәнә. Очрашуда Татарстандагы мөмкинлекләр турында сөйләнде. Бүген Афганстанда 1 миллионга якын татар яши дип исәпләнә. Самара татарлары үзләре җан исәп башлап җибәргән. Аларның исәпләүләре буенча төбәктә татарлар саны 30 меңгә артыр дип көтелә. Самара шәһәренең татар милли мәдәни автономиясе рәисе Ленар Сабиров сөйләвенчә, алар һәр микрорайонда яшәүче татарларны барлаган. Соңгы җан исәп мәгълүматлары буенча Самара өлкәсендә 126 мең татар яши. Быел Печән базары фестиваленә 400-дән артык гариза килгән. Җыен 29-30 августта Казанның Кабан күле яры буенда узачак. Фестиваль кысаларында төрле чаралар каралган. 2 көн дәвамында дизайн маркет, туклану һәм бию урыннары эшләячәк. Төрле остаханәләр тәкъдим ителәчәк. Актанышта Адымнар полилингваль гимназиясе ачыла. Мәктәп быел укучыларны кабул итәчәк. Хәзер биредә территорияны төзекләндерү эшләре бара, җиһазлар урнаштырыла. Бүген 3 төрле мәктәпләр Казанда һәм Алабугада эшли. Мәскәү татарлары мәрхүм журналист Архан Джемал исемендәге премия булдырды. Ул милли мәсьәләләрне иң яхшы яктырткан каләм әһелләренә биреләчәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбызны экранда күрәсез. Авылның киләчәге халкында. Башкортстанның Шаран районы Дүрмән авылында олысы да, кечесе дә яратып дөнья көтә. Замананың ыгы-зыгысына игътибар итмичә, яшәүнең ямын һәм тәмен белеп яши алар. Милләттәшләребез күпләп тупланган әлеге авыл Туймазы шәһәренә якын урнашкан. Шул уңайдан авыл халкы эш белән тәэмин ителгән дияргә була. Шулай да халык күченеп китү турында уйламый, киресенчә туган җирдә калырга тырыша. Яңа йортлар салына, тормыш гөрли. Дүрмәнлеләрдә кунакта хәбәрчебез Миләүшә Латыпова булып кайтты. Әлеге вакытта Шаран районының Дүрмән авылында 100-гә якын йорт санала. Сон бик зур булмаса да, биредә яшәүче яше дә, карты да дөнья көтәргә тырыша. Шулар рәтендә Фаттаховлар гаиләсе. Әлеге вакытта Фаттаховлар гаиләсе җырлый карлыган җыю белән мәшгуль. Сәфирҗан абый, бу карлыган белән нәрсә эшлисез шуннан соң? Тоңдырып куябыз да, кышка җайлы була,
Шекер белән кайнатсаң ашый, булай туңгач свежеки тора. Дүрмән авылында туып үскән Фаттаховлар гомере буе туган җиргә тугры булып яши. Бүген дә матур итеп дөнья көтәләр. Гаилә башлыгы Сабирҗан Фаттахов озак еллар мәктәптә укытучы булып эшләгән. Җырманга гашыйк милләттәшебез 5 яшеннән үк сәхнәдә чыгыш ясый. Бүген дә ул күрше Чалмалы авылында оешкан ансамбленең актив артисты. Җырлагач бит ул күңелләр ачылып китә, үзеңә үзең көч табасың. Үзеңә үзең ышанасың. Шуннан күңелеңдә моң булса, ул үзеңә рәхәт була. Шуңа күрә мин сәхнәдән төшкәнем юк, шуңа күрә яшь күренәмдер. Җырлай тавыкларда ашатта торган иелек җыр чагында хәзер генә җырламый. Флүрә Фаттахова узак еллар фермада мал карый. Уңган хуҗабикә буларак өйгәмен саклый. Тормыш иптәше белән иңгә-иң атлауларына быел 53 ел тула. Бер-береңә әзрәк бирсәң, әйбәт торасың. Жол бирергә кирәк. Жол бирсәң, теге эндәшмәсәң, үтә китә. Нашол. Тарихи мәгълүматларга караганда, Шаран районының Дүрмән авылына 1692 елда нигез салына. Фаразлар буенча бирегә Дүрмән исемле кеше күченеп килгән. Дүрмән авылының инде тарихтагы шул ягында үзенчәлекле, монда утырган типтәрләр янына 1782 елда килеп утыралар. Хәзерге Татарстан ягыннан, хәзерге Кукмара районыннан килеп утыралар 15 гаилә. Шулар арасында инде минем ерак бабаларым да бар. Алар инде минем ерак бабалар Киндер күл авылыннан килеп утырганнар. Башта шулай итеп бәйләп киләм дә аркырында штап торсын өчен тибер чыбыкны кырыйда үткәреп алам. Үткәреп бөтенсен бүткәннән соң бер әкренләп җыям. Һәрберсен җыганнан соң бөтенсә җыелган. Дүрмән авылы халкы дөнья көтергә дә, матурлык тудырырга да өлгерә. Шулар рәтендә уңган милләттәшебез Әлфия Шәрәфетдинова. Ул гөлләр һәм чәчәкләр бәйли. Кул эше белән бала чактан ук кызыксына. Иң бәләкәй чагында минем әни бәйләйдер, тикәдер, теге җеннәр эрләйдер бит инде. Шул вакытны әни чыгып китәде тышка, үзләренең эшләрен кергән. Мин керәм дә керен генә, иренәй мәле дип бушадырым. Дөрес булмаганы әни әйтәдер, балам курыкма, тиргәмәде. Шулай әкрен генә үзем өйрәндем. Үз куллары белән гүзәллек тудыручы милләттәшебезгә күршеләре дә соклана. Ул бик үткер кеше, тыңгысыз кеше, менә сокланабыз, безгә бит инде бүләк итә һәр вакыт үзенең менә шул иҗат җимешләрен. Әлфия поэзияда матур итеп җырлый ул, җырга да оста, бар яклап та оста уңган булган. Дүрмән халкы авыл киләчәгенә ышана. Ел саен биредә яңа йортлар салына һәм иң мөһиме авылга яшьләр кайта. Башкортстанның Шаран районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Дәвам итәбез. Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге милли китапханәсе соңгы 2 ай эчендә генә дә премия белән грант отты. Алар балалар өчен мәйданчыклар ачарга мөмкинлекләр бирәчәк. Исегезгә төшерәбез, 2019 елда әлеге белем үзәге өлкәдә модель китапханәләр булдыру буенча федераль проектта җиңеп чыгып, яңа буын китапханәсенә әйләнде. Китапханәнең нинди проектларны тормышка ашырырга планлаштыруы хакында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Әйе, бу балалар өчен уен мәйданчыгы. Онда китапханә тынлыгын бузарга була. Бу соңгы вакытта Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге китапханәнең күп функцияле мәйданчыкка әйләнүе белән дәвамлатыла. Балалар залы, заманча интерьер, уңайлы мебель, төрле төстәге пуфлар, яңа балалар китаплары, иҗат өчен җыелмалар, конструкторлар, буларның барысын да ул үз эшенә ала. Балаларның сәләтен хәзер китапханәдә дә үстерергә мөмкин. Мне нравится в библиотеке находиться, потому что все очень красиво, устроено, культурно все. Я больше всего люблю читать, играть, гулять. Сюда мы приходим, чтобы повеселиться, почитать книги. Китапханәнең төрле бәйгеләрдә катнашуының максаты да бит. Балалар белән яшүсмерләрне гаджетлардан айырып, игътибарларын күбрәк китап укуга юнәлтү. Аның өчен төрле ысуллар бар. Оренбург өлкәсе хөкүмәте мәдәният өлкәсендә төбәкнең дәүләт һәм муниципаль китапханәләре өчен ел сайын танылу премияларын тапшыра.
Бу елны Ел китапханасы номинациясында Оренбур шәһәренең беренче модель китапханасы Хсән Ямашев исемендәге китапхана лауреат булган иде. Ул 17 китапхана арасында җиңүче дип танылды. Ул премияга инде без балалар бүлмәсенә яңа яхшы заманча уеннар алдык. Хәзер безнең балалар монда укыйлар, уйныйлар, шундый яхшы итеп вакытларын үткәрәләр. Гомумән хәзер бит инде ул китапханәләр многофункциональ площадкага әйләнде. Безнең китапханәдә хәзер шундый. Bir ай элек китапхана хезмәткәрләре янәдән төбәгара бәйгедә катнашып, җиңүчеләр рәтенә керделәр. Проектның исеме Игротека в Ямашевке. Ул проектыбыз яшь үсмерләргә, балаларга кагылышлы булачак. Игротека в Ямашевке дип атала. Ул грант акчасына да без заманча уеннар алдык. Хәзер бит инде барыбыз да белә, балалар күбрәк интернетта, телефонда утыралар. Менә шул әзрәк кенә аларны айырыр өчен шул максаттан ясалган проект. Хәзер аның реализациясе башлана. Әлбәттә, китапханага йөрүче балалар уйнап кына калмый. Аларны китапханәчеләр яңа китаплар белән дә таныштыра бара. Сәгадәт Хаирова бу өлкәдә тәҗрибәле хезмәткәр. Люди, которые изучают акул, считают, что они просто так не нападают. Яшьләрнең инде үз мәнфәгатьләре. Зарина Мусалимова Казанда узачак Татар кызы 2021 проектның ярым финалына катнашу өчен Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән киләчәк кызларның берсе. Бу китапханәгә мин еш йөрим, әлкә татар кызында җиңдем, әле Казанга барырга җыйналам. Киләчәктә балаларга бәйгеләр, турнирлар уздырачаклар. Бу эшләрне сентябрь аенда башларга дип планлаштыралар. Хсән Ямашев китапханасы шулай ук грантларда катнашуын дәвам итәчәк. Оренбурдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылындагы милли мәдәни үзәк эшчәнлеге. Милли мәдәни үзәкнең 6 автобусы бар. Менә монсы иң яңасы 2019 елда грант акчасы утып алына. Ә менә бу автобус 2010 елгы аны Татарстан бүләк итә. Ульяновскидагы милләттәшләребез һәр көнен спорт мәйданчыгыннан башлый. Бу тренировка приятно, зыелдык бөтен татарлар монда. Мәктәп бетсә, авыл бетә дигән гыйбарә бар. Шунысын әйтергә кирәк. Саланың үсеше, киләчәге, яшәешенә шулай ук мәдәният йортларының да тәэсире зур. Без моңа Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылына булган сәфәребез вакытында тагын бер кат инандык. Әрәкәйдә мәктәп ябылган. Ә менә милли мәдәни комплекс гөрләп тора. 1000 квадрат метр мәйданлы ул. Актлар залы, спорт залы, конференц зал бар, китапханә, музей эшли. Сәрдәрия ансамбле дә шушы комплекс базасында шөгыльләнә. Хәбәрчебез Гөлия Садыкова бу үзәкнең эшчәнлеге белән якыннанрак танышты. Киләсе видеоязманы карыйк. 17 ел без мәдәният йортсыз яшәдек. 95 елда мәдәният йортыбыз кечкенә генә 50 урынлык авыл клубы агачтан салынган, ул янда. Ярый, рәхмәт бик зур Әкрәм абыйыбызга, мәктәп директорына, Дарья абыйлар сыйындырдылар, кечкенә генә бүлмә бирделәр, анда бер генә ишек бар иде, тәрәзә юк иде. Сарды ансамбле таркалмады, дәртләнеп, безнең ветераннарыбыз безгә авылга клуб кирәк дип төрле чараларда, инде монда өлкә чаралары булсын, регионара, Россия күләмендә менә шу түгәрәк уен конкурсына 11-нче лауреат исемен алдык. Кечкенә генә авылдан, клубсыз авылдан. 2012 елда алар менә шушы күп функцияле милли мәдәни үзәкле булып куялар. Салават Гобаев беренче көннәрдән үк комплексның нәтиҗәле эшчәнлеге өчен бөтен көчен куя. Свердлов өлкәсендә татар мәдәнияте үсеше планын төзи. Нигезендә татар халык иҗатын төрле яктан күрсәтү, аның белән башкаларны да таныштыру ята. Һәм шушы план бүген уңышлы кулланыла. Без хәзер 225 урынлык тамаша залында, сәхнә иң соңгы замана технологияләре белән җиһазландырылган. Даими рәвештә шушы залда авыл, район, өлкә күләмендәге 10-гә якын конкурслар үтә. Шулай ук хореография заллары бар. Казан, Екатеринбургтан килгән осталар биредә мастер-класслар оештыра. Бу милли ашлар булсынмы, тамбур чигеше булсынмы, выжигание булсынмы, без монда үзебезнең балаларны гына түгел, хәтта безнең туризм бик әйбәт кенә киң калашын үсешен алган. Монда безгә туристлар төрле яктан килделәр. Турбазаларыбыз бар, Аллага шөкер ишәү. Менә бүген Министерство образования турбазасына бер төркем туристлар килгән, алар яшьләр. Менә аларны инде без татар халык милли ашлары белән таныштырабыз.
Инде бина буенча сәяхәтебезне дәвам итик. Икенче катка күтәреләбез. Биредә конференц-зал, китапханә эшли. Татар китаплары буенча без инде бөтен комплекста где-то 10 меңнән артты. Где-то 10%-ка килеп бетәбез. Барабыз менә әле яңалары хәзер. Халык укыймы? Халык укый. Аллага шөкер укыйлар, уллар укыйлар. Итәм бит йотлыгып, кайбер китапларны сурап торып та алалар. Кай вакытта китап китермәсәк, татар китапларын китерегез әле бит укып бетердек бит инде диләр. Җирле шагыйрь язучылар да шактый икән. Киләчәктә аларның иҗатларыннан торган җыентык булдыру турында уйлыйлар. Гомумән, һәр юнәлештә идеяләре ташып тора. Һәр почмак ниндидер функция башкара. Икенче катның фаизында Бөек Ватан сугышы тыл ветераннарына багышланган күргәзмә дә эшли. Әрәкәйдән 98 кеше сугыш кырына китә. 46-сы гына кире әйләнеп кайта. Сугыш темасы музейда да дәвам итә. Музейга кергәнче Әрәкәй авылының төп нәселләренә эшләнгән шәҗәрә агачлары каршы ала. Әрәкәйдә безнең 6 нәсел яши. 6 фамилия. Губаевлар, Хакимовлар, Аркаевлар, Нигаматовлар, Субангуловлар һәм Гафаровлар. Һәрбер нәселнең безнең шәҗәрә агачлары бар. Моны 90-нчы еллардан башлап эшләп, менә шул Губаевлардан башланды инде. Тагында эштәрәк Әрәкәй авылына хас йорт күренеше, шигүле әйберләр күрсәтелгән. Бу төбәктә оста шигүчеләр яшәгәнен һәркем белә. Бүген әлеге һөнәр күпләрнең яшәү чыганагы да шунсы кызык. Һәр авылның үз бизәкләре бар икән. Шул бизәкләргә карап, кемнең кайсы авылдан булуын билгелиләр. Әрәкәйдә димәк менә шушы. Әйе, кунбагыш. Гомумән, музейның һәр экспонаты кызыклы, үзенчәлекле, 63 еллык тарихы булган Сәрдәрия ансамбле. Авылның танылган шәхесләре, бик борынгы дини китаплар, уен кораллары һәм башка әйберләр урын алган. Ә бит бу музейның тарихы көтелмәгәндә башлана. 1998 елда ансамбльнең 40 еллык юбилеен уздырдык без мәктәптә. Мәктәп коридорында шунда кечкенә экспонатлар җыя башладык. Тастымаллар, сүлгеләр, әйберле костюмнар әзерәк. Менә шуннан башлап идеясы китте. Ә хәзер инде музей экспонатлары бу бинага гына да сыймый. Комплекс каршысына яңа корылма ясап куйганнар. Анда күләмле әйберләр урын алган 5 бүлектән торган. Беренчесе балыкчылар, аучылар кирәк-яракларыннан торса, икенче бүлектә сату алу әйберләре, өченчесе сандык, көянтә, бишек кебек корылмаларны үз эченә алган. Менә шушы бишектә минем абыйларым үсте. Мин үстем, минем абыйымның балалары үсте, олы улым Даниш шунда үсте. Шу бишектә тал бишек менә Сакбаш авылыннан килгән инде. Шулай ук бу музейда агачтан ясалган эш кораллары, төрле чорлардагы техника, телевизор, радиолар да бар, чаналар да төрледән, ат арбалары, дагалары дисеңме? Туйлар булган әлеге вакытта. Беренчедә инде яшьләр утырса, икенчедә кодагыйлар, кодалар, менә шундый картежлар, безнең фотолар баралар архивта. Аллага шөкер, бик кызыклы, нейле бит инде, шаркунлы, кыңгыраулы. Кыскасы, милли гореф-гадәт йолаларыбызны киләчәк буыннарга тапшыру эше монда югары дәрәҗәдә. Иң мөһиме шушы эшкә битараф булмаган милләттәшләребез. Салават Гыбаев җитәкчелегендәге комплекста бүген 12 кеше хезмәт куя. Безнең һәрберебез универсаль. Кирәк булса, аш та пешерәбез, автобус шоферы да үзебез дигән мәдәшебез. Milli мәдәни үзәкнең 6 автобусы бар. Менә монысы иң яңасы 2019 елда грант акчасы отып алына. Ә менә каршыбыздагысы 2010 елгы ул Татарстан бүләге. Ә инде тагында алгарак уссак, гаражда 45 урынга исәпләнгән зур автобус. Шулай ук Татарстаннан. Дөрес, буларның барысы да тырыш хезмәт нәтиҗәсе, ә безнең халкыбыз эшчән булуы белән аерылып тора шул. Алга таба да гөрләп эшләргә һәм яшәргә язсын сезгә. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Әрәкәй авылы, Свердлов өлкәсе. Корбан айы барган көннәрдә Ульяновский өлкәсе мөфтияте төбәкнең татар мөхтәрияте белән берлектә һәр көнеңне спорт мәйданчыгыннан башла дигән акция оештырып, дин кардәшләребез өчен иртәнге зарядка уздыра башлаган иде. Хәзер шәһәрнең Дуслык паркында үтүче бу чарага 6 яшьтәге сабыйдан алып 80 яшьлек бабайларга кадәр йөри. Кеше сәламәтлегенә әйтеп бетергесез файда бирүче әлеге чараның берсендә безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да катнашты. Өлкә мөфтинең яшьләр белән эшләү буенча урынбасары Рәсүл хәзрәт белдергәнчә, кем әйтмешле уйнап кына башланган эш шул чаклы зур катлам кешене җәлеп итәр дип уйламаганда идек ди. Бүген шәһәрнең Линия мемориалы янындагы мәйданчыкка һәр көнне иртәнге сәгать 7-гә дистәләгән семберле җыела. Мен шундый зарядкаларны үткәрү көн дә шулай килсәк, монда бер шул җәмәгать белән
көрәшчеләр белән бергәләшеп менә уздырсак, бик үзебезгә дә файда, тәнгә дә файда булыр иде. Бүген самый күп кеше килде, планнар да, картлар да бөтесе килде. Бик это кинәндем, что шулай халык килде. Махсус сөйләшеп куйган диярсең, бүгенге зарядкага танылган спортчылар самбо буенча 5 тапкыр Россия, 2 тапкыр дөнья чемпионы, СССРның спорт мастеры Дамир Сираев белән энесе, дзюдо буенча Россия чемпионы Рамил Сираев та катнаша. Бик яхшы бу тренировка, приятно, зыелдык бөтен татарлар монда, үләннекеләр. Молодежь күрә, карый и анарга күргәт безгә подтягиваться. Бу обязательно кирәк, вот нужно шулай ясарга почаще ясарга кирәк. Ручки в замочек. Вращение кистей. Разминаем. 71 яшьлек Хаҗи Натфулла Гафаткулов егет чагыннан бирле спорт белән янә шатлый. Ул көн сайын йөзү бассейнына йөри. Нинди генә һава торышы булса да, иртән йөгереп кайту аның тормыш кануны. Мин һәр көн йөзәргә йөрим, котлованга. Анда без Рәшит бабай белән икәү һәр көн заяу барабыз. Анда 2 сакрым кире кайтабыз. Анда юынабыз 1,5 сәгать. Йөзеп йөрибез, 2 өйгә кайтабыз. 9 килограмм ярым весым төште. Хәзер намаз укыганда шул тик җиңел. Бөгеләсен, торасың. Элекке бер аяктан тырайдым, хәзер 2 аяктан сикереп торам. Өлкәнең законнар чыгару җыелышы депутаты, бик күп татар чараларының спонсоры Артур Котельников та һәр көнемне иртәнге зарядкадан башлыйм ди. Особо приятно в таком массовом формате такое мероприятие рядом с друзьями, братьями-мусульманами, с национальной татарской автономией. İdare yakında madda kildik, mana gördük, motor, молодцы. Bizde de indi idare yakında da bir motor neydi, organizasyonlara kirek, hatta bayga bir mertebe, katnaga bir mertebe. Mana bu birleştire, çırıştıra, mana bu işlerin yaxşılыгы бар инде күп. Шунысы игътибарга алайык, шәһәрнең халыклар дуслыгы паркына спорт белән шөгыльләнергә килүчеләр арасында балалар һәм яшүсмерләр дә байтак иде. Аларның байтагы дәвәтиләренә ярып килгән. Давно занимаюсь спортом, полезно для здоровья. Каждый день нужно делать зарядку, все для этого нужно сделать, чтобы быть здоровым мальчиком. Әлбәттә, бүген бик күпләрнең өендә спорт тренажерлары, ишек алдында спорт мәйданчыклары бар. Ульяновск өлкәсенең физик культура һәм спорт министры Рамил Егоров бергәләп коллектив белән шөгыльләнгәндә күңеллерәк тә һәм кызыклырак та була ди. Каждый желающий может заниматься один, конечно, около дома, но лучше, когда ты в компании единомышленников, друзей. И коллективно мы решили в парке Дружбы народов каждое утро в 7 часов утра проводить зарядки именно здесь. Рамилнең сүзләрен өлкә татар автономиясе рәисе урынбасары 80 яшьлек Рифкат ага Ахмадулов та хуплый. Моннан 15-20 метр безнең общежитие иде. Без һәр көнне иртә белән чыга идек зарядкага. Гомердән гомер, значит, бу урыннарда җәяү диргә кышын лыжа белән гомер буе мин зарядка ясыйм, хәзер дә ясыйм, файдасын күрәм. Күбрәген эшкә җәяү йөри идем, тырыша идем, җәяү кайта идем, 2 километр булса да, машина булса да, ул мин һәм файдасын мин аның күрәм. Бүген җыелу, бик матур җыелу, ул милләтне оештыра. Аксакалның сүзләре хак. Мондый чаралар беренчедән сәламәтлек өчен файдалы булса, икенчедән милләтне берләштерә. Яңа дуслар, яңа фикердәшләр табырга да ярдәм итә. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Тапшыруыбызны Зөфәр Бухараев шигыреннән өзек белән төгәллибез. Сәламәтлек кирәк, байлык түгел, кадерләргә кирәк гомерне. Явызлыктан, комсызлыктан җирдә чистартырга кирәк күңелне ди ул. Сәламәт булыйк, яхшы гамәлләр кылып, матур итеп яшик милләттәшләр. Исән-имин булыгыз.